30 yıl elik bizim ağaylarımız, apaylarımız küsümünden yavlanıp alıngan suverenitet bugünkü günde yugalı kimelinde yugalı bütüti hem de yanılışmaz mı? Çünkü Respublika isimliğine kaldı. Суверенитет – это свобода нашей республики, нашего государства. Иначе федералы просто у нас все отберут. И в конце концов, это по моему мнению, что когда будут все природные ресурсы отсюда разграблены, они просто бросят и скажут: нате, вам республику, нате, вам государство, что хотите, то и делайте с ним. А что мы будем делать на пустой выжженной земле? Вы посмотрите, у нас захватывают нашу республику со всех сторон. Не только я говорю, что федералы, москвичи грабят, в прямом смысле слова. Они грабят, потому что у нас нету своего суверенитета, и они нас грабят своими законами. Даже вот последнее, то, что они поправку к закону о земле делают, они отнимают у нас последнее, это землю. Руки прочь от земли! Руки прочь от земли! Руки прочь от земли! Konstitutsiyalı халықтан сұрамайынса өзгеріштер ендіру, шунан тілді алып ташлау, президент атамасын алып ташлау, бұл барыгыла ошы суверенитеттің негіден еміру деп ханайым. Һәм келесекте ошы саясат алып барыласақ, шуның үшін халыққа һәр вакыт әйтәм бит инде, әгәр халык уяу бердән булһа, ошы һорауларда төптән күтәрһә, безнең менән итәпләшерләр. Азатлык тавышы курай моңы булып, мәңгелеккә һиңгән халкым аңына. Башкорт илен данлап, туган телдә ханлап, яшәмәһәк, рән ер рухы батырдың. Утлы тамга һугып, кисәләр дә телен, иленең ул белгән сәскә атырын. Елсин әйткән һүзләр бүгенге көндә лә актуальлеген югалтмаган дип уйлыйм мин. Ул әйтте: "Власты күпме йота алаһыгыз, шул хәбәрле йотыгып дине." Йота алган тиклем йотырга тырышты халык Башкортстанда һәм безнең республикаларда, әмма ул килеп сыкманы. Мин шуны айырып әйтергә теләйм. Менә властьты алу нимә дигән буйдыр. Ул менә безнең суверенитет турында декларациянең тәүге пунктында ук язылган. Ошын Башкортстанның еренә, һуына, табигый байлыктарына, хатта ер асты казылмаларына ла бөтенләй лә халык хуҗа. Башкорт җәмәгатьчелегенең республика хөкүмәтенә иң мөһим талап ошо Россия менән Башкортстан арасындагы вәкаләтләрне бүлешү буенча ике яклык килешүне тергеҙеү. Башкорт Құрылтайы Госсобрание, дәүләт йыйылышы шул мәсьәләне карарга тиеш үзенең сессияһында. Berdamplikta көз!